Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тирән чокырлар, баткак юл. Багряш-Никольск авылы халкы юлга зарлана. Бу авылда яшәүчеләр бик ачулы. Аларга бу урамга, бу авылга балалары да кайта алмый, ашыгыч ярдәм машиналары да керә алмый. Халык телендә аударыш. Азнакайда ат өстендә көрәш ярышлары узды. Бу токым 2019 елда регистрация кирде. Әмма дә ләкин шушы 5 ел эчендә ул үзен төрле яхшы яктан күрсәтте бу татар токымы аты. Хәтер турниры. Әлбәттә, өстәл теннисы яратучылар көч сынашты. Настольный теннис – это любимый вид спорта моего отца Ришат Фазлудиновича. Язның 2 айы жылы һава торышы белән куандырып башланды. Көндез дә, төнлә дә термометрларда плюс билгесе күзәтелә. Әмма бу язгы су ташуга да турыдан-туры йогынты ясый. Кар эри, кар суларының күләме кискен арта. Үткән тәүлек эчендә генә су 25 сантиметрга күтәрелгән. Бер тәүлек өчен бу бик күп дип белгечләр. Поэтому ближайшие 2-3 дня еще повышение определенной температуры будет, и, соответственно, будет нарастать и вода. Но хочется верить, что она больших объемов не будет нарастать, но в то же время к жителям города Альметьевска, к всем обращаюсь, те, которые имеют свои запасы в погребах или подвалах, где-то хранится, их поднять повыше и подготовить в случае необходимости все необходимые документы, если такой момент наступит. Бу бигрәк тә елга тирәләрендә яшәүчеләргә кагыла. Су күтәрелү куркынычы Тойсуган, Түбән Мактама, Тихоновка, Урсала, Иске-Әлмәт, Акташ, Елхавой җирлекләренә яный. Белгечләр әйтүенчә 1 апрельдән су тула башлаган һәм аның күләме көннән-көн артачак. 21 гасырда бер телем ипигә интегер без дип бер дә уйламаган Багряш-Никольск авыл халкы. Азык-төлек кибетенә дә барып җитә алмыйбыз дип чаң суга алар. Бу авылга бердән-бер керү юлы машина үтә алмас хәлгә җиткән. Тирән чокырлар, тегәрмәч изеннән барлыкка килгән баткак юлдан җиңел машина түгел, йөк машиналары да үтә алмый башлаган. Әлеге кыенлыкларга һәм ерак юлга карамастан безнең төшерү төркеме бу авылда булып кайтты. Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Без хәзер Багряш-Никольск авылында. Үзебезнең машина белән керә алмагачны безне шушы 2 трактор белән алып килделәр. Бу авылда яшәүчеләр бик ачулы. Аларга бу урамга, бу авылга балалары да кайта алмый, ашыгыч ярдәм машиналары да керә алмый. Дөрестән дә низакның никадәр катлаулы икәнен үз күзләрем белән күргәч кенә аңлыйсың. Әлеге юлның юл дип әйтерлеге калмаган. Кара җир, ләм, кар сулары җыелып тора. Су астында берәр метрга җитәрлек чокырлар. Авылда 50дән артык кеше яши. Биредә кибет тә юк, медпункт та, мәктәп һәм балалар бакчасы да юк. Авыл халкы бүген йөк машиналары булган авылдашларының ярдәменә мохтаҗ. Әлеге тракторның хуҗасы күрше авылга барып ипи алып кайтып бирә икән. Большая просьба помочь нам. Зур үтенечебез, безгә юлны рәткә китерергә ярдәм итегез. Бу юл мондый начар түгел иде. Аны нефть скважиналарына йөрүче зур йөк машиналары бозып бетерде. Уже десятилетиями. 50 кеше арасында балалар, яңа туган сабыйлар да бар. Мәктәп укучылары өчен язгы яллар дәвам итә. Балалар йөртү машинасы шоферы да бу икеле юлга ышанмый, керергә тәвәккәллек белдерми. Ладно, у нее только маленький, На а у второй меня класс. 9 класс заканчивает. Приходится вот ОГЭ, ЕГЭ. Вике приходится ночевать в других деревнях, Да. чтобы попасть или в Ивановки, или в Сиренькино, а мы уже никак. Безгә чирләргә ярамый ди авыл халкы. Ашыгыч ярдәм машинасы авылның исемен ишетүгә үк сезгә керә алмыйбыз дип җавап кайтаралар ди. Бөтен авылга бер медицина белгече бар. Ул булдыралганча халыкка ярдәм кулы суза. Помогают, вот туда. Вот туда, вот. Не больница. Давай, это серьезно же, это серьезно. Вот. Жалко просто народ. Вот так вот. Я хожу по деревне и просит, Да? кто лекарства привожу и помощь оказываю. Мин авыл буйлап йөрим инде, медик мин, кирәк икән ярдәм итәм. Авылда медпунктында ябып куйдылар. Мин шунда ярты ставкада булса да эшләп авыл халкын өйләрендә дәвалыйм. Полставки, чтобы обслуживать на дому.
народ. Җирле үзидарә советы җитәкчесе Никита Новиков әйтүенчә, бу 4 километр юл участогы инде 20 еллап ремонт күрмәгән. Белгечләр сүзләренчә, юлны ремонтлау быел да планга кертелмәгән. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Башка хәбәрләргә. Ознакай районының Актүбә бистәсендә Татнефть заводы структур бүлекчәсенең от спорт мәктәбендә от өстендә көрәше буенча 3-нче Татарстан чемпионаты узды. Онда Татарстанның 16 шәһәре һәм районнан килгән командалар катнашты. Быел иратлардан тыш үсмер егетләр дә үз осталыкларын күрсәтә алды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар, сезне барыгызны да нефтчеләр исеменнән сәламлыйм. 2022 елдан Актүбәнең от спорты мәктәбендә отларда көрәш буенча республика чемпионаты уза. Ул милли традицияләрне торгызу кысаларында оештырыла. Атның ключевой значение булган чакта, ирнең ключевой защитник булган чакта, шушы тренировка булган егет кешегә. Шуның өчен шул спортны мына кире кертәбез инде кертенгенә. Авыл малайлары, шәһәр малайлары мына күбесе бик кызышалар. Бик настрой көчле малайларның. Кызык үтә, зрелищный вид. Отларда көрәш соңгы 5 елда республикабызда актив үсештә. Үз вакытында милли спорт төрләрен кайгырта башлаучы Лениногорсклы Фәрит Нәбиуллин. Yıldan yıl orta bara яшьләребездә беренче тапкыр яшьләр арасында чемпионат уздырабыз. Ансанды яли булмаган иде. 15-тән 18-гә хәтле. Һәм инде олылар быел өстәлделәр. Түбән Кама районы, Шистайлар килделәр, Ширмшәннәр килделәр. Аннары Орчада килде. Күкмаралар инде ел сайын безнең катнаша, Саба байлар сабасында. Лохатсыз Казаннан беренче мәртәбә килделәр команда. Бу шатландыра безне, ныгаябыз, күбәябыз, кичәябыз. Үзебезнең яшьләребез шушы милли уйныбызга кирип баралар. 70 килограммда әзерләнеп тора Игиятуллин Илсур. Аударыш татар атларында гына үтә. Бу әлеге тукымның донын да тарату, атка һөнәр дә табылу ди ярышны оештыручылар. Атның тәбәнәк булуы балаларны өйрәтергә уңайлы булса, татар тукымының хәлле һәм матур булуы тамашачы күзен сөендерә. Ой-ой-ой, бик матур көрәш бара. Яшел билбаулы көрәшчебез. Татар тукымы атлары ул инде история буенча карасак, татар халкының бергә халыкларны бергә бердәм итә торган тукым. Бу тукым 2019 елда регистрация керде, әмма дә ләкин шушы 5 ел эчендә ул үзен төрле яхшы яктан күрсәтте бу татар тукымы аты. Ознакай районында яшәүчеләр Татарстан Республикасы чемпионаты Актүбә бистәсендә узуы олы вакыйга дип саный. Алар рәхәтләнеп биргә татар халкының милли спорты булган көрәшне карарга килгән. Көндәлек тормышта балалар бушлай шөгыльләнә торган Актүбә от спорты мәктәбе җирле халык көндәлек тормышта балалар бушлай шөгыльләнә торган Актүбә от спорты мәктәбе булу белән дә куана. Без ознакайлылар бик рәхмәтле үзебезнең нефтчеләребезгә. Шуңа күрә бүген форсаттан файдаланып, үзебезнең ПАО «Татнефть» генераль директорына Наил Өлфәт улына рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Шулай ук без ознакайлылар бик бәхетле, безнең депутатыбыз ул Рөстәм Набиулла улы Мухаммадиев, ул да безгә бик нык булыша. Шуңа күрә безнең Актүбә бистәбез бик популяр бистә дисәк тә ярый. Милли от спорты буенча узган ярышларда 7 дистәгә якын көрәшче катнашты. Алар республикабызның төрле шәһәр районнарыннан килгән 16 команда составында ярышты. Атларны ник яратканга? Шуның өчен мин бу спорт белән заниматься итәм. Миңа ошый. Атка утыргач мин бөтен дөньямны онытам, отключаюсь вообще. Көрәшкәндә даже ничем не думаю, чисто бороться. Көндәшемне җиңер өчен генә.
команда зачетында Лениногорск районы 3-нче булды. Мактаулы 2-нче урынны Әлмәт командасы яулады. Тукай районы исә Татарстан Республикасы ат өстендә көрәш буенча узган чемпионаты җиңүчесе булды. Линия Хәсәншин, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ат өстендәге көрәш буенча узган Татарстан Республикасы чемпионаты турында тулырак иртәгә спортивный регион тапшыруында күрә аласыз. Тапшыру исә калабызның Нефтяник һәм Төмәннең Рубин хоккей командаларының 2нче уенының туры трансляциясы кысаларында тәнәфис вакытында чыгачак. Безнең белән булыгыз һәм төбәгебезнең спорт тормышының яңалыкларын беренчеләрдән булып белегез. Әлмәттә өстәл теннисы яратучылар арасында районның элеккеге башлыгы Ришат Әбубакиров истәлегенә багышланган турнир узды. Ул Әлмәт районы белән 2006-2011 елларда җитәкчелек итә. Быел ярышларда катнашучылар саны тагын да артты. Ярышлар хакында тулырак алдагы минутларда. Турнир 4-нче ел рәттән уза. Ачылу тантанасында Ришат Әбубакировның нәтиҗәле эшчәнлеге вакытында туган шәһәренең тарихында якты эз калдырганын искә төшерделәр. Ул спорт һәм өстәл теннисы үсешенә зур өлеш кертә. Актив һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалый һәм популярлаштыруга ярдәм итә. Әлеге турнирда һәрвакыт Ришат Әбубакировның туганнары һәм якын кешеләре катнаша. Настольный теннис – это любимый вид спорта моего отца Ришат Фазлутдиновича. Өстәл теннисы әтием Ришат Фазлутдиновичның яраткан спорт түрі. Шуңа күрә без бу турнирны инде берничә ел рәттән традицион формада үткәрүебезгә бик шат күренеп тора. Ел саен төрле яшьтәге иң яшь катнашучылардан алып, олларга кадәр күбәеп тора. Бу бик яхшы. Юных и людей постарше, и это так замечательно. Ярышларга старт биргәннән соң һәркем ракеткасын алып әзерләнә башлый. Ярышларда катнашучыларны 7 яшь категориясенә бүләләр. Шуларның 4се иратлар, 2се хатын-кызлар һәм 18 яшькә кадәрге ират һәм хатын-кызлар булган катнаш төркем. Катнашучылар арасында Әлмәттән генә түгел, башка шәһәрләрдән дә вәкилләр бар иде. Алексей Нефедов Казаннан махсус бу турнирга килә. Бу спорт түре белән яңадан шөгыльләнә башлауына ярты ел дип уртаклаша. Честно говоря, я раньше играл в детстве. Дөресен әйткәндә, мин балачакта өстәл теннисы уйный идем. Гел ошый иде. Ләкин ярты ел элек кенә мин бу спорт түре белән яңадан актив рәвештә мавыга башладым һәм көннән-көн аңа тагын да ныграк тартылам. Әлеге ярышларда Алексей Нефедов беренче тапкыр катнаша. Әмма спортны яраткан кешенең хәтерен шулай хөрмәт итү дөрес карар дип саный. Алсу Нуриева, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Язгы каникуллар белән бергә балалар лагерьларында язгы сменаларда тәмамланды. Солнечный кыяшлы балалар сәламәтләндерү лагерендә ял итүчеләр вакытны файда белән үткәрделәр. Балалар үзләрен спортта, иҗатта һәм төрле конкурсларда күрсәтә алдылар. Смена ничек узганын безнең төшерү төркемендә күреп кайта алды. Балаларда тел иясе, ягъни Eighth Language Academy укытучысы Татенде Лунгу белән аралашу инглиз телен өйрәнү кысаларында узды. Татенде безнең илгә Замбиядән килгән. Балаларга ул үзе ил турында сөйләде һәм аларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Кыяшлы лагерьнең язгы сменасында 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге 155 бала катнашты. Лагерьда лингвистик юнәлеш өстенлек ала. Безнең факультетлар төрле телләр өйрәнә. Чит телләрне генә түгел, рус, инглиз, француз, испан телләрен дә өйрәнәбез. Французский, испанский идет. Программаны дус илләрдән килгән югары нефть мәктәбе студентлары ныгытты. Алар балалар белән аралашып, үз илләренең мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре турында сөйләде. К нам приезжал иностранец, его переводчик, они изучали китайский. Безгә чит ил кешесе һәм аның тәрҗемәчесе килде. Алар Кытай, француз, инглиз, гарәп һәм башка телләр үзләштергәннәр. Миңа бик ошады. Алар бик ачык кешеләр. Они очень яркие, но немного скромные ребята.
Сменаның һәр көне төрле тематикага бәйле файдалы чаралар, квизлар һәм мастер-класслар белән тула. Балаларның буш вакыты юк иде диярлек. Алар май чабу бәйрәмендә коймаклардан авыз итеп чарада катнаштылар. Мәктәп биолабораторияләре программасы кысаларында мастер-класс вакытында хризантема чәчәкләре утырттылар. Бию ярышында үзләренең хореографик сәләтләрен, вокал конкурсында искиткеч чыгышларын күрсәттеләр. Лагерьда булу вакыты хәрәкәт дефицитын тулыландыру, аны актив һәм сәламәтлеккә файда китерү өчен бик яхшы мөмкинлек. Спорт залында теннис, пионербол, волейбол һәм баскетбол уяннары өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган иде. Елның соңгы көннәрендә балалар язны башка илләрдә ничек каршы алуларын белделәр. Королевские пельмени отряды өйрәнү өчен Мексика илен сайлады. Аларны аеруча ике гашыйк турында риваять рухландырган. Алар хөрмәтенә хәзер һәр яз саен Мексика халкы борынгы пирамидаларның түбәләренә менә. Үзенең эшчәнлеге вакытында кыяшлы балалар сәламәтләндерү лагере балалар өчен яраткан ял итү урынына әйләнә. Биредә уңайлы һәм нәтиҗәле ял итү өчен барлык шартлар да тудырылган. Кабат яңа эмоцияләр белән тулылану һәм файдалы вакыт үткәрү җәйге сменада мөмкин булачак. Бүгенге чарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.